Габдулла Тукайның иҗаты, аның рухы ел сайын мөслимләрне Тукай скверына җыйды. Быел туган тел көне район мәдәният йортында оештырылды. Биредә иртәнге сәгатьләрдә йөрәкләрдә Тукай эзләре, күңелләрдә Тукай сүзләре исемле зур чара үткәрелде. Тантананы район башлыгы Альберт Хужин ачып җибәрде. Татар теле, татар халкы гомергә ниндидер менә алдынгылардан булды. Хәзер дә безнең республикабыз бөтен Рәсәйдә иң көчле республикаларның берсе. Район мәктәпләрендә укучы балалар әзерләгән җыр, бию, нәфис сүз һәм театральләштерелгән күренешләр бөек шагыйребезгә, аның иҗатына мәхәббәт белән сугарылган чыгышлар белән үрелеп барды. Җирлегебездә яшәп иҗат итүче язучылар, шагыйрьләр Тукай сүзенең бүген дә актуаль булуын раслый. Үзебезнең Тукай дисәк тә син башкачарак фикер йөрткәнсең. Татар шигъриятенә өлешеңне бигрәк тә мулдан керткәнсең. Тукай туган тел дигән сүз. Ул безнең әдәбиятыбызның нигезен салган кеше. Шуңа күрә хәзер бу чарага без үзебезнең телебезне саклап калу чарасы алып барырга тиеш. Тукай ул безнең халкыбызны, милләтебезне милләштерүче, иң олы пропагандист. Менә хәзер яшьләр Тукай бабай дип сөйлиләр. Мин Тукайны бабай итеп күз алдына китерә алмыйм. Олы яшьтә булгачтан миңа Тукай да, Муса Җәлил дә улларым кебек. Апрель айында үткәрелүче чаралар балалар күңелендә эзсез калмый. Бәйрәм тантанасы аны тагын да көчәйтә. Туган тел көне алдыннан һәр ел халыкара олимпиада үткәрелә. Менә миңа да анда катнашырга насыйп булды. Мин анда инде 2нче елымны катнашам. Анда безне бик хөрмәтлиләр. Һәр елны төрле җирләргә алып баралар, экскурсияларга йөртәләр. Без бик итеп аның шигырьләрен яратабыз, ятлыйбыз. Балалар бакчасына йөргән апайыма да өйрәттем аның шигырьләрен. Җырларын да беләбез. Менә инде безнең барлык мәктәпләр шундый акция кушылды. Барлык мәктәпләр калфаклар, түбәтәйләр кию акциясенә кушылдык. Балаларның татар, марый һәм рус телләрендә Тукай шигырьләрен сөйләве, үзләре язган шигырьләрне укулары бәйрәмгә үзгә бер ямь бирде. Тантана күмәк башкарылган туган тел җыры белән тәмамланды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.